Татарстанның Әтнә районы Түбән Бәрәскә авылында 3 гасыр элек төзелгән мәчет төзекләндерү эшләре башкарылганнан соң яңадан ишекләрен ачты. Бу иман йорты Казан ханлыгы җимерелгәннән соң төзелгән беренче таш мәчет. Мәчетнең ачылу тантанасыннан тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез репортажында. Түбән Бәрәскә авылындагы әлеге мәчеттә азан яңгырағанын ишетү һәм анда намаз уку җирлектә яшәүчеләрнең иң зур хыялы иде. Ул хыял чынга ашты, диде мәчетне яңадан торгызырга янып йөргән Илгиз Хәйруллин. Аллага шөкер, менә без бу бәхетле көнгә ирештек. Менә бу мәйданга җыелган, монда җыйналган һәр кайсының да бу мәчетнең бүгенге халәткә килүендә көткән үз хезмәте, үз өлеше бар. Һәр кайсыгызга да Аллаһ Тәгаләнең олы рәхмәтләре яусын. Искиткеч матур булган бу мәчет, тик аңа яшьләрне дә тарту кирәк, диде Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов. Безнең республикада мәчетләребез гөрләп торсын. Мәчет булдыруга түгел, мәчеткә яшьләрне тартырга кирәк, яшьләр дә йөрсен. Әлбәттә, дин ул безнең гореф-гадәтебез. Күп еллар укылмый торганнан соң тарихи мәчеттә беренче вәгазьне Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин сөйләде. 2012 елда мәчет Республика Мәдәният министрлыгы тарафыннан тарихи мәдәни бина буларак теркәлгән. 2 ел элек мәчетне төзекләндерү эшләре башланды. Әлеге изге эшне башлап йөрүче Татарстан Республикасы президенты аппараты җитәкчесе Әсхәт Әхмәт улы Сәфәровка һәм Татарстан Республикасы президенты каршындагы мәдәниятны үстерүгә ярдәм фонды җитәкчесе Нурия Минәхмәт кызы Хашимовага авыл, район халкы аеруча рәхмәтле. Бик күптән көттек инде, балалар да көтте, әбиләр да, бабайлар да бик күптән көттеләр инде бу мәчет ачылышына. Без бик куанабыз, бик сөенәбез бу мәчетнең ачылганына. Авылда бер мәчет кирәк. Менә шундый вакыйга туры килде. Бу мәчетне икенче тапкыр ачалар. Без тарихи буенча безнең өчен бик дулкындыргыч. Мәчетне Түбән Бәрәскә авылы кешесе Ибрахим Борнаев төзеткән. Екатерина 2 таш мәчетләр салырга рөхсәт биргәч, ул патшага прошение белән бара һәм 1769 елда мәчетне төзетә. Мәчетләр бездә бик күп төзелә. Менә монсы инде төзекләндерелгән мәчет. Монсы инде төзелгәннән караганда да матуррак. Монда инде безнең бабаларыбызның рухы җаны күрәсең бик матур. Иң матур мәчетләрнең берсе шул Татарстанда. Кыш оясы кадәр генә мәчет төзеткән кешене дә Аллаһы Тәгалә җәннәтле итәр дигән хадис бар. Әлеге мәчеттә төзекләндерелгәннән соң өр-яңа кебек. Алия Галиуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Илдар Галаудинов, Татарстан яңалыклары.